Бүгін Қазанда ертеңгі автобекілер 10 балға қадар жетсе инде МЖД трассында вазғият бүтінлей башқаша берді юш қар яуы, аяқ асты бұзылауы һәм желінің тезлігі секундына 17 метрға қадар жетті инде. Yollarda 2 yolлық полосалар бірге генә қалған. Айрыша зур йөк машинасы шоферларына қиын қалқылықлы орындарны үтә алмыйша тилмерәләр. Сызрыннан Ижевскийга баручы Юрий Лесов ертеңгі сағат 6-нан берле туктап торам. Тәгәрмәч бер урында әйләнеп утырады. Видать, зима пришла нежданно. Кыш менә шулай көтмәгәндә килде. Светофорны узып киттем дә туктап калдым. Машина бөтенләй бармый. Бүген юлларда ЮХИДИ хезмәткәрләре дә берничә тапкыр күбрәк. Алар ерак юлга чыгудан тыелып торырга киңәш итә. Бузлауык каты бузлауык. Бузлауык сәбәпле юл һәлакәтләре дә килеп чыга. Түбән Кама районындагы Сухра авылы тирәсендә бетон төялгән йөк автомобиле юл читенә төшеп китеп, әйләнеп капланган. Машина белән идарә иткән 38 яшьлек ир-атның Түбән Камадан Чистайга барышы була. Аның гомере өзелгән. Иртәдән автовокзалга килгән пассажирларны да кире боралар. Шәһәр һәм район ара автобуслар хәрәкәте вакытлыча туктатылган. Я хотела поехать в Машляк, но не смогла, потому что закрыта трасса. Андрей Хохлов Түбән Новгородтан Ярчаллыга эш сәфәре белән бармакчы булган, әмма Казаннан китә алмый. Мин Казанга иртәнге 7-дә килеп җиткән идем. Әле һаман юлны дәвам итә алган юк. Башта сәгать 10-га кадәр көтегез дигәннәр иде. Инде 11-нче ярты китте. Буз белән ниткән, аны бузлар ябышкан. Дворникларда эшләмәй, чистартып булмый. Бүген иртүк Алмазбек Мөхәммәтов та Восточный автовокзалыннан Ярчаллыга кузгалырга тиеш була. 30 еллык тәҗрибәгә ия шофер бүгенге шартларда ерак юлга чыкмау хәерле ди. Лучше чыкмаска инде бит, без бит кеше җирдә без рисковать кешенең гомерләре белән ярамый, ул бит уенчык түгел. Якын көннәрдә тотрыклы һава торышы көтелми. Һава торышын өйрәнүче галимнәр шулай дип белдерә. Мы будем находиться под влиянием периферии Балканского циклона. Безгә хәзер Балкан циклоны тәэсир итә. Шуңа һава температурасы климат нормасыннан бераз югары. Бу көннәрдә кар 10 мм-га кадәр явачак. Бу бик күп. Айлык явым-төшемнең 4тән 1 өлеше. Берничә көннән тагын суытып җибәрәчәк. Шәһәр һәм районнарга йөрүче автобуслар һава торышы бераз уңайлангач һәм юллар чистартылгач, көндезге сәгать 1-дән соң юлга чыга алды. Шулайда трассада бик сак һәм игътибарлы булу мөһим. Синоптиклар бүген төнлә һәм иртәгә көндез көчле томан көтелә ди. Урыны белән күз күреме 500 метрдан артмаячак. Юлларда көчле бозлавык булу да ихтимал. Руслан Хусайдинов, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.